Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 2 июнь дүшәмбе көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршиннәре белән 3 тапкыр w.ttdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарның ТРТ Динле тыңла кушымтасыннан Вотис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыру безнең бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Бар игътибары Русия-Украина сөйләшүләренә юнәлде. Икенче тур тынычлык урнаштыру сөйләшүләре Истанбулдагы Чыран сараенда узачак. Сөйләшүләрдән алда Украина тынычлык килешүе өлгесен, Русия Украинадан тынычлык килешүе өлгесен алуын җиткерде. Русия һәм Украина арасында дүшәмбе көнгә планлаштырылган тынычлык урнаштыру сөйләшүләреннән алда бар игътибар Истанбулга юнәлде. Ике вәкиллек тә шәһәргә килеп җитте. Сугышның 2022 елның февраль аенда башлануыннан соң Төркия, Русия һәм Украинаны Анталия һәм Истанбул шәһәрләрендә сөйләшү өчен очраштырды. 3 еллык арадан соң бу елның май аенда Төркия тагын бер кат ике якны очраштыра алды. Сөйләшүләр 16 май көнне Истанбулдагы Долма бакча сараенда узды. Ике тараф арасындагы икенче тур сөйләшүләренең дүшәмбе көнне сәгать 1дә Истанбулдагы Чыран сараенда үтүе көтелә. Тарафлар 16 майдагы сөйләшүләрдә меңәр әсир белән алмашу ихтималлы утны туктатуга караган карашларын җентекле рәвештә тәкъдим итү һәм сөйләшүләрне дәвам иттерү мәсьәләсендә килеште. Әсирләр белән алмашу 25 майда төгәлләнде. Халыкара уенчылар барышның Истанбулда башлануыннан канәгать. Төркиядәге сөйләшүләр дөнья матбугатында киң яңгыраш тапты. Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров һәм АКШ дәүләт сәркатибы Марко Рубио Украина кризисын шишу перспективаларын һәм Төркиядә дүшәмбе көнне булачак Русия-Украина сөйләшүләрен тикшергән. Украина кризисы белән бәйле хәл тикшерелде диелә Русия тышкы эшләр министрлыгының якшәмбе көнне үзенең сайтында урнаштырылган белдерүендә. Лавров һәм Рубио Украина кризисын шишу өчен төрле инициативалар турында фикер алышты. Шул исәптән 2 июнь көнне Истанбулда Русия-Украина турыдан-туры сөйләшүләрен яңарту планында. Газиздә гуманитар кризис тирәнәя бара. Израиль гомум штаб башлыгы Эяль Замир камау астындагы төбәктә дәвам итүче күпләп үтерүнең төньяк һәм көньяктагы өстәмә урыннарны үз эченә алачак рәвештә киңәйтелүен боерды. Израиль медицина ярдәмен ташучы 3000-нән артык йөк машинасының Газига керүенә рөхсәт итми. Гази рәсми затлары Израиль видеосының ялган булуын ачып салды. Гази хөкүмәтенең медиа офисы Израиль армиясе тарафыннан күрсәтелгән һәм 31 фәлестинле гражданларның үтерелүе белән гуманитар ярдәм эзләүче 200 кешенең яралануын яшерергә тырышучы видео язманы гаепләде. Вакыйга камау астындагы Газиның көньягында урнашкан Рефах төбәгендәге бер ярдәм тарату урынында барлыкка килде. Офис якшәмбе көнне белдерү ясап, Израиль армиясенең бәхәсле Израиль-Американ ярдәм тарату үзәгендә күрелгән үлемнәр белән бәйле җаваплылыкны кире кагуын гаепләде. Израиль армиясе кораллы сугышчыларның ризык эзләүче кеше төркеменә ут ачуын күрсәтүче дронга төшерелгән видео язманы уртаклашты. Ләкин Гази рәсми затлары моны ялган мәгълүмат кампаниясының бер өлеше буларак кире какты. Офис видеоның күпләп үтерүдән 15 сәгатьтән артык вакыт узганнан соң уртаклашылуы һәм Израиль явын аклау өчен манипуляцияләнүе моның чынбарлыкка туры килмәвен күрсәтә диде һәм вакыйганы дрон төшереп алган икән, ни өчен шундук уртаклашылмавын сорады. Мәйдандагы дәлилләр һәм исән калган шаһид сүзләре Израиль аңлатуларының ялган булуын исбатлый һәм Израиль көчләре төбәкне тулысынча контрольдә тотканы өчен җирле кораллы бәрелешләрнең булмавын күрсәтә. Язмадан ын капчыкларының таратылуын күреп була, ләкин Израиль Американ гуманитар ярдәм үзәкләре ын таратмый. Моның урынына Рахма вакыфы кебек халыкара оешмалардан урланган ярдәмнәрне тарата.
Türkiye Ovazı dolkunlarında соңғы haberler тыңлайсыз. Бейсезлек флоты коалициясы ашыгыч рәвештә ихтыяҗ тойылган ярдәмнәр булган һәм халыкара кеше хокукларын яклаучылардан торучы вәкиллек утырган Медлин исемле көймәнең юлга чыгуы белән Газига гуманитар ярдәм миссиясын башлатты. Теләктәшлек хәрәкәте тарафыннан ясалган белдерүгә күрә, бу миссия Израильнең Фәләстиндә дәвам итүче һәм Бейсезлек флоты коалициясы канунсыз һәм геноцид дип атаган блокадасына каршы чынга ашырыла. Кытай дөньяның ике зур икътисады арасындагы тамгаханә салымнарының киметелүенә караган килешүне бозуы турындагы АКШ дәгъваларын кырыс рәвештә кире кагуын ачыклады. Пекин һәм Вашингтон җитәкчелекләре узган айны Женевада югары дәрәҗәле рәсми затлар арасында узган сөйләшүләрдән соң 90 көнгә югары тамгаханә салымнарын вакытлыча киметү мәсьәләсендә килешкән иде. Ләкин АКШның сәүдә министры Говард Лютник Пекин җитәкчелегенең килешүне әкренәйтүен җиткерде. Пекин исә Вашингтон җитәкчелеге гаепләүләренең чынлыкка туры килмәвен белдерде. Прокурорлар Бангладешның качкан элекке премьер-министры Шейх Хасинаның протестчыларның полиция тарафыннан үтерелүе белән бәйле буларак кешелеккә карата җинаять башкару дәгъвасы белән хөкемгә тартылуын ачыклады. Хасина хөкүмәтнең протестчыларны тыю өчен алып барган аяусыз кампаниядә узган елның июль һәм август айларында 1400-дән артык кеше үтерелгән иде. Җирле халыкара җинаять мәхкәмәсе Хасинаның бәреп төшерелгән хөкүмәте һәм инде тыелган Авами Лиг партиясында булган элекке югары дәрәҗәле исемнәрне хөкемгә тарта. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Овазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мең еллыкның беренче ширеге. Julian Assange лидерлыгындагы WikiLeaks оешмасы Америка Кушма Штатлары тарихының иң зур дипломатик һәм саклану язмаларын фаш иткәндә, бөтен дөнья 250 меңдән күбрәк рәсми документка ничек ирешелүен сорау астына куя башлады. WikiLeaks документлары дип ителгән рәсми документлар АКШ дәүләт департаменты белән дөнья күләмендәге 270 илчелеге арасындагы корреспонденцияны үз эченә ала иде һәм зур өлеше якын көнчыгышта яшәнгән вакыйгаларга нигезләнә иде. Документлар Америка җитәкчелегенең бөтен тоткарлау тырышларына карамастан иң беренче булып 2010 елның 28 ноябрь көнне төрле илләрдәге 5 зур газетта басылып чыкты һәм дөнья күләмендә шок тудырды. WikiLeaks документларын таратучының Американ армиясы солдаты Брэдли Мэннинг булуы исә Американ җитәкчелегендә кискен бәхәсләргә юл ачты. Дәүләт оешмалары ике яклы буларак бер-берсен гаепләде. Бернинди хәрби дәрәҗәсе булмаган гади бер солдатның иң яшерен документларга бу хәтле җиңел ирешә алуы Америка Кушма Штатларында документ именлеге һәм күзләүләрдән саклану бәхәсләрендә кабызып җибәрде. Брэдли Мэннинг исә кулга алынганнан соң 2013 елның 3 июнь көнне судья алдына килеп басты. Яшерен мәгълүматларны ачып салуда гаепле дип табылып, армия сафларыннан азат ителгән Мэннинг 35 ел төрмәгә хөкем ителде. Ләкин 2017 елда Илбашы Обама игълан иткән ярлыклау белән иреккә җибәрелде.
2024 жылның 4 июнь күні Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавровның Францияны тәмік итеп алган белдерүе Украина-Русия сугышының НАТОны да эченә алып киңәйтелүе куркынычын тудырды. Францияның Украина гаскәренә ярдәм өчен Киевка хәрби киңәшчеләр җибәрәчәген белдерүенә реакция күрсәткән Русия тышкы эшләр министры Лавров Украинадагы француз хәрбиләренең Русия армиясе өчен легитим нишанга әйләнәчәген белдерде. Украинага бөртек финанс һәм күзләү ярдәмен күрсәтәчәген белдереп, киренкелекне төшерергә тырышкан Франциянең Украинага биргән коралларны кулланачак хәрбиләрне Франциядә өйрәтүе турындагы сүрәтләр исә кыска вакытта дөнья матбугатында таралды. Көньяк-Көнчыгыш Азияле Мьянманың Аракан төбәгендә 10 мусульман яшь кешесе 2012 елның 4 июнь көндә буддист төркемнең пычаклы һөҗүмендә үтерелде. Төбәктә киренкелек кыска вакытта контрольдән чыкты һәм илдәге хунта җитәкчелеге гадәттән тыш хәл игълан итте. Ләкин буддист төркемнәрнең Аракан мусульманнарына каршы һөҗүмнәрдә күзен йомды. Йөзләгән мусульман Араканның гомеренең üzелүенә, дистәләгән мең мусульманның исә күрше илләр Малайзия белән Индонезиягә качуына сәбәп булган һөҗүмнәр илләрнең шул исәптән Төркиянең дипломатик тырышулары нәтиҗәсендә бетерелде. Hindistanda tarixning eng zo'r poyezd fojialaridan birisi 2023 yılның 2 июнь көндә барлыкка килде. Илнең көнчыгышындагы Орисра вилаятында 2 юлчы поезды токтап торган йөк поездына бәрелде. Бәрелешүдә 296 юлчының гомере өзелде, 1200 юлчы исә яраланды. Англияның тимер ледисе Маргарет Тэтчер белән бергә үз очрында из калдырган Америка Кушма Штатларының 40-нчы ил башы Рональд Рейган 2004 елның 5 июнь көнне 93 яшендә вафат булды. Рейган сәяси тормышына кадәр Голливуд актеры була. Аннан соң сәясәткә керә һәм 1980 елда Җумһуриятчы партияның намзаты буларак катнашкан сайлауны җиңеп, Ак йортта 8 ел буе вазифа башкара. Рейган бирәктә Советлар Берлегенә каршы башта кораллану ярышын арттыруыннан соң Михаил Горбачев белән атом тыш коралларын шекләүче килешүгә кул куюы һәм Иран контра скандалы белән хәтердә калды. Бокс спортының легендар исеме Мөхәммәд Али 2016 елның 3 июнь көнне 74 яшендә вафат булды. Профессиональ бокс тормышында катнашкан бөтен матчлардан бары тик 5-сендә генә җиңелгән Мөхәммәд Али бөтен вакытларның иң яхшы боксеры буларак кабул ителә. Ак пәрдәнең онытылмас исеме шәгырьше белән Мексикалы булган америкалы актер Энтони Куин 2001 елның 3 июнь көнне вафат булды. Кино тармагының иң мөһим исемнәре арасында урын алган һәм 2 тапкыр Оскар бүлегенә лаек булган Энтони Куин Золым фильмындагы роле белән игътибарны җәлеп иткән булса, Шакру фильмындагы Хәзрәти Хәмзә һәм Шүл Арысланы Өмәр Мухтар фильмындагы Өмәр Мухтар персонажы белән дә дөнья күләмендә дан шөһрәткә ия булды. Мең еллыкның беренче ширеге.
Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Türkiye dünyanın yıldızları. Türkiye dünyanın yıldızları tapşırу tüzmebizning bu bölümünde sufişilik ilminin ko'rinnikli vekili Muhiddin ibn el-Garabi turunda söz alıp barabız. Onu xalqara münasebetler bilgisi Cemil Doğaç İpek әзерләде. Türklerinin көңіл dünyasında şunday bir dengiz var. Гасырлар буе дулкыннары белән күңелгә рәхәтлек бирә. Muhiddin ibn el-Garabi. Ул Әл-Әндәлүстә туа, әтисе чыгышы белән гарәп, әнисенең тамырлары төрек. Төркия җирләренә килеп урнаша, бу җирләрнең үз улына әйләнә. Аның тормыш юлына күз салганда шуны аңлыйбыз. Ул фәлсәфәсе белән генә түгел, үзе дә бездән. Төрек җирләрен үз ватаны итеп кабул итүе, төрекләр белән кырган рухи бәйләнешләре һәм гасырлар үтсә дә төрек мәхәлләсендә хәтерләнүе, булар барысы да очраклы түгел. Әйтерсең лә язмыш. Аның тормыш юлы Әндәлүснең Мурсия каласыннан башлап, Мисыр, Мәккә, Димәшк һәм Багдад аша узса да, Анадолу аның күңелендә аерым урын алып тора. Риваятләргә караганда, әнисе Сәлҗуклы династиясе әгъзасы була. Хатын титулы аның төрек милләтеннән икәнен күрсәтә. 1210 елларда Малатияга килгән Ибн Гараби бу җирләргә шул хәтле ияләшә ки, гомеренең зур өлешен шушы якта үткәрә. Тарихчылар аның шул ук вакытта Кония каласында да яшәүе турында яза. Ул Сәлҗуклы солтаннары белән дуслаша, хәтта Малатиядан Сәлҗуклы солтаны Иззәтдин Кейкәвүс беренчегә хат җибәреп, төштә күргән яулап алу турында җиткерә. Бу хатта ул төшендә бер ныгытманы катапульталар белән яулап алуларын, дошман лидерының үтерелүен аңлата һәм 20 көннән соң бу төшнең тормышка ашуы турында яза. Солтанның җиңүен ул булганча ук шигырь белән игълан иткән акыллы, белдекле шәхес ул Ибн Гараби. Бу аның төрек солтаннарына булган мәхәббәтенең һәм аларга рухи юл күрсәтүенең дәлиле. 1240 елда Димәшктә вафат була. Ибн Гараби дистәләгән әсәр калдыра. Вакытлар үзе белән кабре зиярат урынына әйләнсә дә, монгол яулары һәм догма адымнар нәтиҗәсендә кабре зыян күрә. Аны оныттырырга телиләр. Ләкин яшерен рухи сер бар. Риваятка караганда, вафатыннан алда ул дусларына "Син шинга кергәч Мөхиддиннең кабре ачыла" дигән серле сүз әйтеп калдыра. Башта бу сүзләрнең мәгънәсен беркем дә аңламый. Явыз Султан Сәлим 1516 елда Димәшккә кергәч кенә аңлашыла бу сүзләр. Син хәрфе төрек султаны Сәлим. Шин Шам, ягъни Димәшккә кергәнче дигәнне аңлаткан була бу серле сүзләр. Явыз Султан Сәлим Мерҗидабык җиңүе белән Димәшккә кергәч, иң беренче булып улуг акыл ясенең эзләрен эзләп таба. Чынлап та, еллар дәвамында каралмаган ташланды кабер табыла һәм 1518 елда Султанның буйрыгы белән төрбә, янәшәсендә мәчет һәм хәнәкә төзелә. Ул тирә әле һаман да төрек мәхәлләсе дип атала. Күз алдына китерегез, Әндәлүстә туган кеше Димәшктә вафат була, ләкин мәңгелек урыны төрекләр мәхәлләсендә. Бу символик хакыйкать түгелме? Язмыш Ибн Гарабине вафатыннан соң да төрек халкына ышанып тапшырган кебек. Бүгенге көндә Сүрия җирләрендәге барлык фаҗигалар, газапларга карамасан, Димәшктәге төрек мәхәлләсендә Ибн Гарабиның төрбәсе җимерелмәгән, яхшы сакланган һәм бирегә әле һаман да күпләп кеше килә. Ибн Гарабине төрек ислам суфишылыгының үзәге һәм тәэсирле актер итеп кылган нәрсә, аның бу җирләрдә генә яшәүе түгел, тәгълиматлары белән бөтен суфилык традицияларына тирән йогынты ясавы. Әгәр без бүгенге көндә Анадолу ирфаннары, Хөрәсән әүлиялары, Юнус Әбрәнең шигырьләре яки Мевлананың Мәснәви турында сөйләшәбез икән,
Аларның артында Мөхетдин Ибн Гарабинең сулышында сизәбез. Ибн Гараби тарихта калган суфи лидер гына түгел, бүгенге көндә дә фикерләре белән юлыбызны яктырткан йолдыз. Аның Вахдат әл-Вуҗуд тәгълиматы бүгенге дөньяның дискриминацион карашларына каршы бергә яшәүнең илаһи сирен җиткерә. Барлык бер ул, күренгән күплек пәрдә ди ул. Бу аңлаеш бүгенге көндә безгә түземлек, толерантлык, яхшы мөгаләмә һәм бергә кардәш туган булып яшәү ишекләрен ача. Мөхетдин Ибн Гараби үзеннән соң калдырган дистәләгән әсәре белән ислам фикеренең иң югары нокталарының берсе. Ләкин безнең өчен ул шул ук вакытта төрек улы, бу җирләрдә төшкән изге зат. Малатияның дусты, Коньяның сердәше, Димәшектәге төрек мәхәлләсендә җирләнгән мөбарәк кунак. Тапшыруыбызның башында әйткәнчә, ул төрекләрнең ярсыз диңгезе. Әйе, Ибн Гарабинең диңгезе һаман да безнең күңелләргә рәхәтлек бирә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең танылган суфи Мөхетдин Ибн әл-Гараби турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.